Тормыш ескеткеш бүләк ул. Худайга шөкер, мин исән сау. Мин көчле рухлы кеше. Мин бәхеткә лайык. Мин бәхетле булу юлын сайлайм. Мин үз хисләремне контрольда тотам. Мин үземне яратам. Мин уңай һәм позитив энергиялы кеше. Мин үз тормышыма матур вакыйгалар җәлеп итәм. Һәр ситуация миңа өйрәнергә һәм үсәргә мөмкинлек бирә. Минем кебек көчле рухлы кешеләр максатына ирешә. Бүген яңа көн. Дөнья алга таба бара. Барысы да вакытлыча. Күңелемдә кояш җылысы. Мин бер нәрсәдән дә курыкмыйм. Минем күңелем тыныч. Худай мине үзе саклый. Мин тормыш юлыннан җиңел атлыйм. Миңа барысы да җиңел бирелә. Мин үземне ничек бар, шулай кабул итәм. Мин үз гамәлләрем өчен үзем җаваплы. Мин тормыш агымына бирелеп, үткәннәрне артта калдырам һәм бүгенге белән яшим. Мин үзем теләгәнчә яшәү өчен бик күп мөмкинлекләр күрәм. Һәр сулышым белән мин үземне яхшырак хис итәм. Мин үземне гафу итәм һәм борчулардан азат итәм. Мин бәхетле булу юлын сайлыйм. Бәхетле булырга бер кайчанда соң түгел. Катлаулы юллар мине тормышымның иң матур мизгелләренә алып килә. Иртәгәге көнне мин түземсезлек белән көтеп алам. Мин дөньяга ачык карыйм. Мин бу тормышка ям һәм айрым бер мәгънә истим. Минем белән тормыш күңелле. Күңелемдә иман. Мин дөньямның нуры. Мин тормышның уңай якларына игътибар итәм. Тормыш җәннәт ул. Яхшы тормыш мин хәрәкәт итә торган юнәлеш. Минем җаным мәңгелек. Минем тәнем сау сәламәт. Һәр көн ниндидер яхшылык алып килә. Мин алиһәдер. Минем тормышым чәчәк кебек. Мин көзгегә карыйм да үз үземә гашык булам. Мин
güzellik alihası. Keyfim düşse de, min özümni қолға alam, hem öz xiyallarım için küreşine devam etem. Benim bəxtim, benim қолlarda. Мен öz bəxtimni özüm төзем. Turmuş bulğan жерде ümit бар. Benim nerv sistemасы тәртіпте. Мен tez orada tırnaklanam. Жеңілулер де жеңулерге илді. Turmuş devam ете. Иртеге яңа күн булачак. Мен нурлы turmuş için yaratıldım. Xudayның миңа өз мотор planları vardır. Yaralarını зирәклеккә әверелдереп, мен үсәм. Уңай фикерләрем белән мен уңышны җәлеп итәм. Бу бары тик начар көн, начар тормыш түгел. Ул үтә дә китә. Мен үземдә көчле энергия сизәм, һәм мин алга таба барырга әзермен. Миңа елмаю шулай килешә. Мин шау чәчәкләргә күмелгән гөл кебек. Оптимизм бәхет магниты ул. Мин киләчәгемне әле шушы минутта иҗат итәм. Мин искиткеч хатын-кыз. Мин булдыралам. Минем фикерләрем тәртиптә. Минем тормышымда тынычлык хөкем сүрә. Мин һәр кемне контрольдә тоту ихтыяҗыннан арындым. Минем киләчәгем имин, бәхетле һәм якты. Мин исән, сау сәламәт һәм мин чынлап та бәхетлемен. Мин тормышның кадерен белеп яшим һәм үземне бәхетле хис итәм. Мәхәббәт, шатлык һәм рәхмәтле булу хисләре минем тормышымның нигезедер. Мин тормышымда булган бар нәрсәгә рәхмәтлемен. Мин бәхетле гомер итәр өчен туганмын.